Исәнмесез? Хәерле көн. Сездә этләр өчен ашамлыклар бармы? Әлбәттә. Әйдәгез, мин сезгә күрсәтәм. Сез безнең кибеттә беренче тапкыр мәлле? Әйе шул, без бүген генә эт сатып алдык. Таныш булыгыз. Бу Акбай. Ул бигрәк сөйкемле, матур, төсе дә ак. Без аны бик яраттык. Ул безгә дустыбыз кебек якын. Әйе шул. Эт кешенең дусты. Кайбер кешеләр йорт хайваннары өчен кибетебездән күп нәрсәләр сатып ала. Мин беләм, алар хайваннарга бүләкләр дә алалар әле. Шунда мин андый кешеләр һәм аларның хайваннары белән еш очрашам. Менә монда этләр өчен махсус бүлек. Карагыз, сорауларыгыз булса, мине чакырыгыз. Рәхмәт. Мин карыйм әле. Исәнмесез. Хәерле көн. Исәнме, кара буран? Ул минем кебек зур, әйеме? Без хәзер аның белән саф һавада йөргә җыенабыз. Дөресме, кара буран? Без сезгә рәхмәт әйтергә кирдек. Сездән сатып алган витаминнар бик файдалы булды. Рәхмәт сезгә. Мин бик шат. Тагын килегез. Мин ярдәм итәргә һәрвакыт әзер. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Тагын килегез.